Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Кисматуллина, хәерле кич. Илдар Халиковны кем алыштырды? Татарстанның яңа премьер-министры бүгеннән эшкә кереште. Мөфти сайланды, Диния нәзарәтенең яңа җитәкчесе билгеләнде. Башкалада мөселманнар җыены узды. Тендер нәтиҗәләре билгеле. Бакчаларга чалаларны электротранспорт предприятиесе автобуслары йөртәчәк. Татарстанның яңа премьер-министры итеп 53 яшьлек Алексей Песошин сайланды. Соңгы 2 атнада ул әлеге вазифаларны башкаручы иде. Яңа премьер масса күләм мәгълүмат чараларында сирәк чагыла иде, әмма бу аның эше нәтиҗәсез дигәнне аңлатмый. Ул универсиаданы оештыру, Казандагы торак коммуналь сфераны җайга салу белән шөгыльләнде. Икътисади мәсьәләләрне чишүдә дә тәҗрибәсе бар. Бүген үзенең чыгышында ул алдына куелган бурычлар рәтенә монобәйлелектән котылуны да атады. Бельгия, Люксембург вәкилләре белән очрашу вакытында да ул шалы турында үз фикерен белдерде. Стоит упоминать еще об одном интересном направлении. Это создание территории опережающего социально-экономического развития. То есть один из наших муниципалитетов, второй город в республике Набережные Челны, стал первым городом, который получил статус в Российской Федерации. И сейчас там насчитывается 7 резидентов, всего по России 20. Бүген Казанда Татарстан мөселманнарының 7-нче җыены булды. Мөфти Камил Самигуллин 4 ел эшчәнлеккә йомгак ясады. Бу вакыт эчендә мөселман мәгарифен үстерүгә, социаль сәясәткә, экстремизмга каршы торуга, мөселман дини оешмаларының бердәм эш итүенә зур игътибар бирелгән. Хәзерге көндә республикада 1430 мәчет эшли, 50се яңа ачылган. Җыенда Диния нәзарәтенең яңа җитәкчелеге дә сайланды. Республика имамнары мөфти итеп Камил хәзрәт Самигуллина, аның беренче урынбасары итеп Рөстәм хәзрәт Вәлиуллина, Башказы итеп Җәлил хәзрәт Фазлыевны сайладылар. Bizim максатларыбыз бик күп. Мәсәлән, хәзерге татарчага тәфсир Коръән күчерәбез. Аннан соң русча ул бездә әзер, ләкин без шулай ниятләндек. Иң башта инде әүвәл татарчасы чыксын, аннан соң русча бастырырбыз. Гыйбадәтләребезне тәртипкә китерү, уламалар шурабыз икенче төрле эшләячәк, чөнки төрле фетвалар яңгырый. Бер авыздан бер фикердә булсак иде, ул минемчә бик әйбәт булыр. Бүген эшмәкәрлекне үстерү һәм ярдәм итү бүлеге башлыгын билгеләделәр. Исегезгә төшерәм, элек бу урында Данил Султанов эшли иде. Яр җитәкче исә үз теләге белән эш урыныннан китте. Хәзер әлеге кәнәфигә Айрат Сәгъдиевне сайладылар. Ул Туполев исемендәге Казан Милли тикшерү университетын тәмамлаган. Моңа кадәр җәмәгать урыннарында тәртип саклау белән шөгыльләнүче Форпост оешмасын җитәкләгән. Бизнес темасын дәвам итеп, Пешаллы катыргы кагаз комбинаты җитештерген Бәдрәф кагазе Кытай кибетләрендә сатыла. Комбинатта әйтүләренчә, Россия күләмендә туалет кагазе җитештерү базарында шалылар 15%-ны биләп тора. Ә безнең кагазның Кытайга барып җитүен ерак көнчыгышка җибәрелгән товарның бер өлеше күрше дәүләт сәүдә нокталарына сатарга куелу белән бәйле. Әйтергә кирәк, Шаллыда эшләнгән туалет кагазларын шулай ук Казахстанда да теләп алалар. Шәһәрдәшләрне бакчаларга электротранспорт муниципаль оешма автобуслары йөртәчәк. Бүген башкарма комитет игълан иткән тендер нәтиҗәләре билгеле булды. Хезмәт күрсәтү заказының бәйгесе 15 миллион сум. Әмма бәйгедә җиңү өчен бәяне 80 мең сумга төшерергә туры килгән. Зур автобуслар узган елда да ташламаларга ия булган шәһәрдәшләрне бакчаларга йөртте. Апрель азагына кадәр бакча ширкәтләренә талоннар бирү дәвам итә. IT-паркта мәктәп һәм һөнәри белем бирү учреждениеләрендәге иң талантлы укучыларны билгеләделәр. Бүген халыкара Мин гений бәйгесенә нәтиҗәләр ясалды. Оештыручылар Россиянең төрле төбәкләреннән 1000 гариза кабул иткәннәр. Бәйгенең максаты – белем бирүдә мәгълүмати технологияләр куллану, компьютер белән эшләү алымнарын ныгыту. Наступила зима. Все птицы и животные утепляют свои дома. Юлия Коновалова Мария Республикасының проектын дистанцион рәвештә яклый. Ул коммуналь хезмәтләр турында видеоролик әзерләгән, чыгымнарны киметү буенча киңәшләр тәкъдим итә. Педагогия көллиятенең беренче курсында белем алучы Гүзәл Яхина әлегә бер генә аниме персонаж тудырган, әмма киләчәктә балалар өчен мультфильмнар иҗат итәргә тели. Яхшылыкка өйрәтер торган. Сонарга анда хәрефләрне өйрәнергә. Мин үзем укыйм Шаллының педагогик көллиятендә техник программистка.
Бәйге 2 турда узды. Икенче турда 1000 кеше арасыннан 35 катнашучы гына узды. Алабыз шулай булышабыз. Араларында бик күп булучы журналистлар бар, бик әйбәт видеомонтаж ясаучы кешеләр бар. Менә беренче тапкыр анимация ясарга өйрәнгән кешеләр булды араларында. Чынлап та бер нәрсә белмәгән килеш, алар шушы конкурска килеп, бик күп әйбер өйрәнә алдылар. Катнашкан студентлар һәм укучылар үзләре сайлаган юнәлеш буенча IT белгечлек алу мөмкинлегенә ия. Алар презентация, компьютер уен программасы, видеоролик, анимация, сайт юнәлешләрен сайлый ала. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстан синоптиклары юлларда бузлауык айрым урыннарда кар көртләре булачагын кисәтә. Һава температурасы -3-тән +2 градуска кадәр төшә. Республика территориясендә уртача һәм көчле җепше кар, яңгыр явуы көтелә. Урыны белән буран чыгачак, күз күреме сизелерлек кими. Кар катламы ятарга мөмкин. 20-21 апрельдә тизлеге секундына 17-22 метрга кадәр җиткән көчле җил булуы көтелә. Юлларда бузлауык хасил булуы ихтимал. 19-20 апрельдә исә республиканың көньягында һәм көнчыгышында +8 +10 градус жылы булачак. Мастеровой театр тамашачы хөкеменә яңа спектакль тәкъдим итте. Фантазия Фариатьева аклы каралы мәхәббәт кыйссасы. Режиссеры Санкт-Петербургтан Петр Шерешевский. Моңа кадәр исә ул Чаллыда Васа спектаклен куйган иде. В нем заложена проблема вообще времени, да? Спектакльдә вакыт проблемасы күрсәтелә, тормыш мизгелгенә тиз уза. Икенче яктан дөнья бигүк камил түгел, тирән мәгънәгә ия әсәр. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-амин булыгыз. Молодые семейства вылетают из-под родительского крыла и ищут свои гнезда. И находят. В жилом комплексе «Крылатый» квартиры от 1 700 000. Дома сданы. ЖК «Крылатый». Живи на высоте. 22 апреля в органном зале вечер органной музыки. Играет лауреат международных конкурсов Анатолий Маршалов, Екатеринбург. Как звучит закон сохранения выгоды? Закупили? Много? Дешевле. Закупили дешевле? Отдаем с хорошей скидкой. Например, на холодильник Hotpoint Ariston скинули 4000. Корпорация «Центр» и Селдом. Все как для своих. Кто готов к практической части? Я!